Карым жамағат, мен Язушылар Союзында халқымыздың легендар шахысы Илдар Хаямов ұшырады. Илдар Хаямов сені де жыршы болып біткен деп айтады сен турда. Чөнки сен Раят Салсихов белән 12 залларында шундай итеп жырладың. Халық сені жылый-жылый тыңлаган. Сен жыршы булырга уйлыйсыңмы, Илдар? Мен жыршы булырга уйлаган идем инде мондан берничә ел элек. Журналистика факультетын тәмамлагач, Казан дәүләт консерваториясының татар халык җырлары бүлегенә кергән идем. Ләкин заманалар үзгәреп китте. Мине алып баручы буларак кеше таный башлады. Һәм дә менә шулай ахырсы әйбәт килеп чыккандыр инде. Бик ничава гына. Шулай итеп мин алып баручы булып киттем. Ләкин ара-тирә җырлаштыргалыйм. 6 сәгать буе банкетларда җырлыйм. Үзем генә эшләгән вакытларда мәсәлән. Менә соңгы араларда бер яңа проект башкарып чыктык. Үземнең 8 җырымнан торган концерт программасын Татарстан Яңа Гасыр каналы киләсе атнада тәкъдим итәргә тиеш. Бу инде 9 октябрь булыр Алла бирсә. Менә шушылай иттереп, әкрен-әкрен генә әз-мәз генә җырлаштырып, күп кенә сөйләштереп яшәп ятабыз. Банкетларда җырлыйм дисең, алайса акча сугасың син алар, шулаймы? Сугуын алай бик каты сугып булмый. Бу инде яшәр өчен кирәкле кадәр дәрәҗәдә эшләү дигән сүз. Күпме түлеләрен сиңа? Син бит исем бар, 100 фигура бар. ТВ-дан күренеп торасың малай, көн сайын. Ансын инде кычкырып әйтә алмыйм, ансы коммерция әсәре булып калсын. Yani бөтенесен әйтеп бетерергә ярамый. Булай яшәрлек китә Аллага. Әйдә хәзер дә бер җырлап җибәрмисең безгә? Бер матур гына җырны. Иртәдә генә торган юлга чыгам, җилләр исә кыйбла ягыннан. Кемне сагынасың дип сорамагыз, күгәрченемне сагынам. Кемне сагынасың дип сорамагыз, күгәрченемне Кышкырыбрак та җырларга мөмкин, ләкин хәзер концерт башланырга тора. Шәп җырлыйсың малай, күгәрченең кем ул? Кемне сагынасың? Сиреңне аш инде безгә дә. Менә шыпырт кына, миңа гына әйт. Колакны куйдым, тыңлыйм. Минем бүтән күгәрченнәрем бер генә кеше булды. Ул минем җәмәгатем, журналист Мөршидә Кыямова. Молодец, шулай булсын. Ура, ура.